Кайдан алсын шигъри шагыйрь булмаса илһамчысы дип яза Тукай. Бүгенге чыгарылышта без иҗат әһелләренең илһамчылары, ягъни музалары турында сөйләшербез. Ләкин сүз язучы шагыйрьләрнең мәхәббәтләре хатын-кызлар турында гына түгел. Сәлам, мин Илгиз һәм бу Иделнең Каралы проекты. Нәкый сәнбәтнең хатыннары һәм песиләре. Нәкый сәнбәт энциклопедист галим һәм язучы. Татар халык мәкалләренең 3 томлык җыентыгын барыгыз да беләдер. Шушы 3 китап өчен генә булса да, Нәкый сәнбәткә дөньядагы барлык премияләрне дә биреп бетереп булыр иде. Ә аның барлык хезмәтләрен исәпкә алсаң, әдәбият өлкәсендәге Нобель премиясе дә аныкы булачак. Ә сәнбәтнең музалары кемнәр соң? Язучының беренче хатыны Гөлсем апа. Алар бергә 1967 елга кадәр яшиләр һәм Гөлсем апа ире турында матур хатирәләр язып калдырырга өлгерә. Нәкый табигаты белән бик шат уенчак кеше. Сахраларга чыкканда яшелүләр өсләрендә балалар кебек тәкмә чатына, ауный, бүтән яланны яңгыратып ихайлап кычкыра, табигатның эчендә табигатның нәкъ үзе белән бер булып тоташа. Гөлсем ханымның вафатыннан соң Нәкый ага рәссам Нәҗибә ханымга әйләнә. Ул елларда Исәнбәт астма белән авырый, аннан башка да тагын 10 шире була. Шуңа да карамастан Нәҗибә ханым аңа кияүгә чыга һәм бүтән тормышын Исәнбәтне аякка бастыруга багышлый. Нәҗибә ханымның тырышлыгы юкка китми. Нәкый ага аякка баса һәм әле озак еллар иҗат итә. Исәнбәт тормышында без тагын бер төр затларны муза ролендә очратабыз әле. Песиләр. Песи иске тема булса да, мин аны яңарткалап торам дип язган ул. Мыраубай батыр әкиятен белмәгәннәр юктыр бит инде. Исәнбәтләр йортында 40-нчы елларда 2 ана песи яшәгән. Берсе Нәкый Сәнбәтнең кызына язучы Кавый Нәҗми бүләк иткән Сары каш исемле песи, икенчесе Сары кашның кызы Мыртый. Нәкый Сәнбәтнең кызы Йолдыз апа сөйләвенчә, Сары каш өйдә бик тиз хуҗага әйләнгән. Бары тик аңа гына өстәл өстендәге кул язмаларны актарырга, алар өстендә рәхәтләнеп аунарга һәм лампа утын каплап, аның җылысында рәхәтләнеп ятарга рөхсәт ителгән. Безнең бу Сары каш аеруча хикмәтле песи булып чыкты бит әле. Чөнки Кавый Нәҗминең шушы песи турында махсус Йолдыз Исәнбәт өчен язган шигыре дә бар. 2 язучы гаиләсен дуслаштырган песи ул Сары каш. Шәриф Камал. Хаятмы, Газизәме. Классик булып танылачак Шәриф Камал 1903 елда Россиягә әйләнеп кайта да, авылдашы Хаят Фәхретдин кызына өйләнә. Усал теллеләр шунда сүз чыгара. Имез Шәриф үз теләге белән өйләнмәгән, мәҗбүр иткәннәр дип сөйлиләр. Гаилә кору белән Шәриф хатынын авылда калдырып, үзе бәхет эзләргә чыгып китә. Башта шахтада эшли, аннары Каспий буенда балыкчы була. Бүтән максаты гаиләсен акча белән туендыру булган Шәрифне усал телләр монда да эзләп таба. Аны рус кызлары белән мавыгып киткән дип сөйлиләр. Тагын бер легенда язучының 1915 елда басылган Акчарлаклар повестенә бәйле. Хәтерлисездер, анда Гариф исемле эшче егет Газизә исемле кызга гашыйк була. Әсәрнең ахырында аларның саубуллашу мизгелләре үзәкләрне үзәрлек итеп тасвирланган. Газизә байтак вакыт ишек яңагына сөялгән көе китеп баручылар артыннан карап торды. Кояш та иңгән я иңмәгән, ул якны инде булыт каплаган иде. Диңгез өстендә сирәк саяк акчарлыклар күренгәли, алар ак канатларын селтәп-селтәп бер югары, бер түбән очып, тонык һәм эч пошыргыч тавыш белән елаганга да, көлгәнгә дә охшашлы гыйгылдап кычкырналар. Газизә хәзер аларны карамый, ул диңгез кырые буйлап очмыйча гына китеп барган канатсыз акчарлыкларны гына карый иде. Тик буларның тавышлары гына үкереп елаган шикелле булып, аның колагында чыңлый иде. Ул бераз торганнан соң өйгә керде һәм мендәренә капланып, әкрен генә үксеп елый башлады. Бик тирән эч пышу аның йөрәген үзә иде. Әсәрдәге Газизәнең прототипын Шәриф Камалның кайбер иптәшләре чыннан да белгән бугай.
Ул вакытта шундый сүзләр йөргән. Имеш, 20 яшьлек Шәриф Әстерхан якларында балыкчы булып эшләгәндә, бер яшь кызга гашык була. Сезон бетеп кайтыр вакыт җиткәч, алар кабат очрашырга вәгъдә куеп аерылышалар. Әмма кайткач, Шәриф хәятка әйләнә һәм бу вәгъдәсен бер кайчан да үти алмый кала. Бу, әлбәттә, легенда гына. Ире турында шул кадәр риваятләр һәм ачыктан-ачык гайбәт сүзләренә түзгән хатын-кыз. Кем соң ул? Хаят Байгелдиева. Шәриф Камал тормышында бердән-бер мәхәббәт, бердән-бер хатын-кыз. Алар бергә-бергә 39 ел гомер итәләр. Хаят Шәриф Камал өчен илһамчысы да, терәге дә була. Язучы кайда гына сәяхәттә булмасын, һәр вакыт өйне, гаиләне, Хаятны сагынуым көчле иде дип язган. Тагын шунысы да бар, Шәриф Камал гомере буе эштә. Иҗат белән ул ялларда яки төнлә шөгыльләнгән. Шул рәвешле 39 ел буена гаиләне, балаларны карап тәрбияләп торучы һәм шул рәвешле Шәриф Камалга иҗат шартлары тудыручы нәкъ менә Хаят була. Лу. Менә бу музаның тарихы аеруча фаҗигале. Ул ире белән бер кыз бала үстерә. Ире кулга алынгач туган улы Идегәй 7 айлык вакытында үлеп китә. Ул 15 ел ирен көтә. Менә кавышабыз, менә очрашабыз дип яшәгәндә генә кинәт кенә вафат була. Кайттым. Бусы алкалары, бусы кабере диделәр. Бу юллардан сүзнең кем турында барганын аңлагансыздыр. Шагыйрь Хәсән Туфанның иң зур мәхәббәте һәм бик күп шигырьләренең героинясы Луиза. Классикага әйләнгән җырлар аша Туфанның Лулусын без дә беләбез. Мәсәлән, әйткән идең, ромашкалар, белми калдым җырлары Луиза фаҗигасенә багышланган. Луизаның чын исеме Гайникамал Салиаскарова. Әти-әнисез калган бу кыз 1924 елда Пермь ягындагы Лысьва шәһәреннән Хәсән Туфан белән бергә Казанга килә. Бу вакытта кызга бары тик 17 яшь кенә була, һәм алар шушы вакыттан ук бер-берсен яратып йөри. Көннәрдән бер көнне Токташ, Кутой һәм Туфан өчесе бер атнада өйләнергә карар кыла. Токташ белән Кутой чыннан да бер вакытта гаиләле була. Луиза Туфанга шунда ук кияүгә чыгарга ризалашмый. Ул укуын дәвам итә һәм тиздән татар театрының актрисасына әйләнә. Хәсән Туфан исә дөнья гизә башлый. Нәтиҗәдә гаилә 10 ел үткәч, 1934 елда гына барлыкка килә. 1940 елда Туфан кулга алына. Башта аны атып үтерергә хөкем итәләр, соңыннан үлем җәзасын 10 ел төрмә һәм срогын тутыргач гомерлек сөргенгә алыштыралар. Иреккә чыгачагына өмете җуелгач, Туфан хатынына мондый хат яза. Син, Лу, алдагы тормышыңны үзеңә ничек яхшы булса, шулай итеп кыр. Минем аркада бәхетсезлеккә төшмә. Сәхнәдәге эшеңә ярдәм итә торган юлны сайла. Кыскасы, минем өчен үзеңне курбан итмә. Син һәм Гөлгенә минем дөньядагы иң якын кешеләрем. Нинди генә тормыш сайласаң да, бу шулай булып калачак. Мин киләчәктә дә сезнең өчен яшәячәкмен. Әмма Луиза бер кайчанда ирен ташламый. Хәсән, син безнең өчен кайгырма. Безнең тормышка әзергә ярыйсы, икебез дә донор, 800 грамм икмәк алабыз. Артканын сатабыз. Тормышлар бик авыр. Бер атна инде базардан ит эзлим. Үземнең дә өй ашы ашамаганга 1-4 ай бар инде. Сиңа аны пешереп илтәсем килә. Луизаны ире халык дошманы булган өчен театрдан эштән куалар. Сугыш башлангач ул донорлык хисабына яши башлый. Госпитальләрдәге яралылар өчен кан тапшыра, аңа алмашка моның өчен азык-төлек бирәләр. Шулай итеп Луиза ире өчен бераз гына булса да ашарга җибәрергә тырыша. Тора-бара ул үзе авырый башлый. 1955 елда ире кайтырга ярты ел чамасы калгач, Луиза Салиаскарова вафат була. Токташның беренче мәхәббәте. Кайбер музалар турында без әсәрләр аша гына беләбез. Шәриф Камалның серле Газизәсе булса, Хади Токташның тагын да серлерәк Әминәсе бар.
Тарихта Хади Токташның ике хатыны билгеле. Гөлшәһрә Хәмзина һәм Гөлширә Мансурова. Аларның икесенең дә шагыйрьнең иҗатына йогынтысы зур булган. Икесе турында да шигырьләр бар. Ә менә Токташның җырга әйләнгән Урман кызы шигыре алар белән танышканча ук язылган бит. Шагыйрьнең башын әйләндергән Әминә кем булган соң? Хади Токташ Ташкент шәһәрендә яшәгән чакта Мәгариф институтында белем алучы Әминә Абдуллина дигән яшь кыз белән таныша. Озын куе кара чәчле, чим кара күзле, йомшак карашлы бу кызга бик күп егетләр гашык булган. Алар арасында, әлбәттә, яшь Хади дә була. Бу Әминәнең шигырь героена әверелүе ничегрәк була соң? Ташкентта яшәгәндә Хади Токташның Шәриф Булатов исемле бер дусты була. Алар һәр вакыт аралашып яшәгәннәр. Бер көнне Шәриф Булатов журнал тышлыгыннан бер кызның рәсемен кисеп алып, аны диварына беркетеп куя. Хади Токташ моны күргәч, әлеге рәсемне үзенә сорап тора. Берничә көннән соң ул беренче укучыларына Урман кызы шигырен тәкъдим итә. Барысы да бу шигырьнең Ташкенттагы иҗат кичәләренә актив йөргән Әминә турында булуын аңлый. Шәриф Булатовның бүлмәсендәге рәсем исә Әминәгә бик нык охшаган булгандыр күрәсең. Әминә Абдуллина турында әлегә башка мәгълүмат юк. Соңрак аны Правда газетасында эшләгән диләр. Ә сез менә белеп торыгыз. Токташның беренче мәхәббәте. Урман кызының героинясы Ташкенттагы шушы серле Әминә инде ул. Менә шундый матур, сокландыргыч һәм моңсу тарихлар. Ә синең музың бармы? Оңгыра. Вдоль ночных дорог. Акчарлаклар. Кем соң ул? Хатын-кыз кем соң ул? Кем соң ул? Спектакль окончен. Травмы больше нет. Да.